Яшәти кызларын күрергә бүген бала тудыру йортына килә. 2021 елда башкалада беренче булып туган сабыйның әти-әнисен табиблар да котлый. Кызлары нәкъ менә төнге 12 сукканда аваз сала. 000, и как это ценно, как это здорово, да, и как это чудесно. 0-0 бу әйтеп бетерә алмаслык бәхет, кадерле һәм тылсымлы минутлар, кечкенә генә дөньядагы иң матур кызыбыз туды. Обычно говорят, что на Новый год... Яңа ел төнендә хыяллар чынга аша диләр. Мин Кыш бабайга ышанмыйм, ләкин ул көнне ышанырга туры килде. Мин күкнең 7нче катында идем. Бу яшь гаиләнең беренче баласы сабый сау сәламәт булып туа. Авырлыгы 2 килограммда 900 грамм. Кызларына Лима дип исем кушалар. Есть описание просто, что она лучезарная, Нам этого хватило. да, и мы сразу такие, все, это лучезарная точно. 2 ел электә беренче бала тудыру йортында елның беренче сабые дөньяга аваз салган иде. Ул чакта малай туды дип искә төшерә табиблар. Быел да эш җитәрлек була. 21 елның 1 январында бездә 10 бала туды. Сәгать 8 хәтле. Бүгенге көнгә 70 бала туды. Быел Казанда яңа ел төнендә 6 бала дөньяга килгән, 5-се малай. Баксаң, илнең башка төбәкләрендә дә ир-егетләр ешрак туа икән. Мәсәлән, Мәскәүдә, Мурманск өлкәсендә һәм Башкортстанда да шул ук хәл күзәтелә. Шулпан Касыймова, Вадим Ларионов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.